Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Һ хәрефен өйрәнербез. Без әйткән идек бит инде, өч төрле һ хәрефе бар гарәп телендә инде. Ха, һә, һә. Һәм эчтән чыга торган иң йомшагы һә. Менә без аңа да барып җиттек. Һә. Бу бик гаҗәеп хәреф, чөнки өч төрле язылышта да өч төрле языла. Башында бер төрле, уртада бер төрле, ахырдан өченче төрле. Шуңа күрә бу бик гаҗәеп хәреф. Менә һ хәрефе башында шулай язылса, уртасында менә болай язылса, ахырында инде менә болай языла. Һ хәрефе. Без аны хәзер менә теге сызыктан да инде карап китербез, ничек ул дәфтәр битендә. Мәсәлән, башында шулай языла, уртасында менә шулай языла. Менә бу бер өлеш өстә, бер өлеш аста һәм ахырда менә шулай. Монысы инде аска төшми. Мәсәлән, карап китик бер сүз, мәсәлән, хәл. Хәл. Хәл башында язылды. Күрдек бит? Хәл. Димәк, ничек языла? Менә болай. Төшә, шулай бит. Шуннан соң менә болай итеп әйләндереп алабыз. Һәм инде менә болай итеп чыгып китә. Уртада менә болай итеп килә. Шулай ук әйләндерәбез. Сигезле санын ясап төшәбез һәм монда чыгарабыз. Монысы инде җайлы. Моннан киләбез дә, менеп китәбез. Шулай бит инде болай итеп. Аннан соң әзрәк кенә аска төшәбез дә, болай итеп инде түгәрәкләтеп корсагын ясап куябыз. Тагын бер күрсәтәм, аңлар өчен менә. Һә, уртада һәм ахырда. Һәл. Мәсәлән, башын язганда, мәсәлән, ләһун. Күрдегезме? Шулай ук әле язып күрсәтик менә Аллаһ сүзен. Ахырдан чөнки х хәрефе килә. Әлиф. Шулай бит инде. Һәм Һ. Күрдек шулай бит? Аллаһ. Аллаһ. Әзрәк кенә монда инде кыенрак, шуңа күрә безгә бик күп күнегүләр ясарга кирәк. Бер 5-6 юл бер дәфтәр битенең бер битен дә шушы Х-ны язсак, икенче битен менә шулай язсак, өченче битен инде шулай язарга кирәк. Әйткәнемчә инде сызык булырга тиеш безне. Менә шулай, менә шулай һәм менә шулай. Шундый рәвештә без Һ хәрефен язабыз икән, димәк, без дөрес язган булабыз. Бу күнегүләрне инде менә шул ук без үткән Мөгаллим Сәнидә булган сүзләр белән дә күп итеп күнегүләр ясап инде нишли алабыз, чыныктыра алабыз. Шуңа да хәреф танырга авыр, онытам, буталам дисәм, буталмас өчен менә шулай күп итеп язырга кирәк. Күп итеп язган саен хәреф яхшырак истә калачак һәм әле нишләячәк әле ул? Без аны дөрес итеп язылышын өйрәнгәч, дөрес итеп укырга да өйрәнәчәкбез. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.